Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd, biz tefsir derslerin devam etimiz. Bugünkü derste biz Maun suresini alıp getiribіз. Ötken derste biz Kevser suresine to'xtab qolgan edik. Maun suresi 107. Sure son boyunca indi Mekke jirliginde ingen surelerinin birisi. Ул 7 ayetten tura. Onun ismi Maun dedik. Maun indi Arap tilinden tercüme etkende ул gündelik turmuşta kerek bulgan нәрселерге Maun deyler. Савыт сава булсын манда. Шундай кеше күн күрешендә кадактыр, шүкештер, балтадыр, табак һәм башка шундый кирәк яракларны күн күрештә инде араб телендә Маун дип йөртәләр инде. Һәм ни өчен шулай аталды, без аны моны соңгы аятта белербез. Бу сүрәнең максаты кемнәр алар шушы динне инкар итүчеләр дип үлгәннән соң терелүгә шанмаучылар һәм алар нинди кешеләр, аларның нинди сыйфатлары була, шуларны бәян кыла торган сүрәнең берсе бу. Бу сүрә безне өйрәтә, санап китә торган шушы сүрә сыйфатлардан безне имин булырга, шушы сыйфатларны үзебездән булдырмаска, әгәр дә без инде чынлап торып үлгәннән соң терелүгә шанабыз икән, 200 кешеләрдән буларга теләмибез икән, монда санап кителгән шушы сыйфатлардан безгә инде имин кылырга кирәк. Имин булырга кирәк. Ягъни ул сыйфатларны булдырмыйча, киресенчә инде аның инде катма каршысын эшләргә кирәк. Birinci ayette Allah subhanahu wa ta'ala ayta: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aytellezî yukezzibu bid-din." Sen күрдеңме kimdi şuшы dinni yalğanğa tutuşunu di. Монда ara'ayta yani күрдеңме di. Кайбер риваятларда килә инде, теге ялгыш әйтмим риваят түгел, теге тәрҗемәчеләр дигән тәрҗемә әйтә, белдеңме дип тә инде. Yani bildingmi, күрдеңме, kimlerне ди, кайсылар ди шушы динне юкеззиб, yani kezib, ялганга тоттылар ди, шанмадылар ди. Дин дигән сүз булай гарәп теленнән теге муфассирлар, галимнәр дин сүзен аңлаттылар, хисап көне, кыямәт көне, yani үлгәннән соң без гамәлләребез өчен хәерле җәза алабызмы, яки инде каты Allah Teala'nın azabına düşer bulabız. Şul künni үлгәннән соң терелүне дигәнне шушы кыямәт көнен дин дип йөртәләр. Yani хисап кылына торган көн ул дин, yani Малик яумиддин, кыямәт көненең патшасы. Yani үлгәннән соң терелеп шулай бит инде. Бу дөньяда нинди гамәлләр кылдык, яхшымы, начармы, шуларга хисап тоту, гамәл дәфтәрләрен тапшыру безгә бөтенесе шушы ад-дин, яумуддин. Кыямәт көне. Бүген көндә дә инде күрәбез, Аллаһка шанам дип йөрүчеләр бар, әмма Аллаһка шанам дисәләр дә үлгәннән соң терелүгә шанмыйлар. Шулай бит кабер газабын инкар итәләр, кыямәт көнен ялганга чыгаралар. Безнең бит әле иманның бер шарты, шулай бит безнең иманыбызның 6 әркәне бар, 6 шарты бар. Шуның берсе, 5-нчесе нәрсә? Үлгәннән соң терелү, yani кыямәт көн булачагына бер шиксез ышану. Бу дөньяда нәрсә эшләдек, шуларның барысына да җавап тотасына инану. Әгәр дә Аллаһка ышанам, әмма кыямәт көненә ышанмыйм, кабер газабы да ялган, үлгәннән соң ничек инде яңадан терелеп булсын, ничек инде безгә гамәл дәфтәрле таптырсыннар дип акыл кабул итмәеп инкар итәбез икән, димәк әле без imanlı kişi bulmuyor. Çünkü imanlı bulur için hakiki Allah'a ışanuşlardan şu 6 erkenge ışanu farz bulup durar. Çünkü Allah Teala bizge talep eder şunu, bizni ündü. Şu vakitte gana biz hakiki iman ehillerinden bulabız. Hem gördüңме şunday kişilerini kimdi? Şu dinini yalğanğa tuttu. Hem kayber sıfatların Allah Teala beyan etip gitti. Әмма бу әйтми, bütün sıfat da manda кергән дип. Юк, бу берничә генә бик
әс сыйфатын гына Аллаһ Тәгалә инде нишләтә? Беренчедән ул ялганга тота, ышанмый кыямәт көнен. Шуннан соң нәрсәде? Фәзаликәлләзи ядуул ятим ди. Шушы кеше ди, динне ялганга санаган кеше ди, ышанмаучы ди, иман китермәүче кеше ди инде. Ул ятимнәрне ди этеп җибәрә. Ягъни ятимнәрнең хәлен кайгыртмый ди. Ягъни куып җибәрә ятимнәрне, ярдәм кулы сузмый. Бүген дә күрәбез бит инде. Ятимнәр кемнәр алар? Мин беренче әйтергә кирәк. Балигатькә җиткәнче аның тәэмин итүче, ягъни әтисе, аны карап, яклап, саклап торучы кешесе, ягъни әтисе үлә икән, шушы бала балигатькә җиткәнче ул ятим төркеменә керә. Балигатькә җиткәнче. Чөнки ятим аның караучысы, аның саклаучысы, аны тәэмин итүче юк. Чөнки дин буенча баланы тәэмин итә, карый, саклый кем? Аның әтисе. Чөнки әтисе өстендә аның төп бурыч. Аны торак белән дә, ризык белән дә, кием белән дә тәэмин итеп торырга тиеш. Әнисе өстендә түгел, әтисе өстендә төп бурыч. Шуңа күрә ятим дип санала. Әмма бу ятим кешеләрне ислам динендә аерым урын каралган. Аларның малларын сакларга кирәк, тиергә ярамый, хәтта әтисеннән мирас калса да, әгәр дә безнең үз карамак калабыз икән, берәр аның абыйсы диек инде, бабасы, әтисе янынан башка туганы инде һәм мирас калды икән, безнең хакыбыз юк, аның мирасы белән үзебезнең мәнфәгатькә кайгыртырга. Без аны бары тик шушы баланы тәэмин итәргә, аны укырга кертергә, аны кием алырга гына тотырга ярый. Һәм ятимнәрне тәрбиягә алу, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва кем ятимнәрне тәрбиягә ала, карап тора, ул кыямәт көндә, ягъни җәннәттә ди, шушы ике бармак аралыгында булыр ди. Ягъни шуңа хәтле якын арада булыр ди. Кем ятимнәрне кайгыртты, аларга ярдәм итеп торды ди. Ятимнәргә инде малын ашау, аларга зыян салу, ул инде бик зур гынахларга керә, зур гынахлар рәтенә керә. Безнең бит гынахлар, кичек гынахлар бар, зур гынахлар бар. Менә шушы ятимнәрнең өлешенә керү динебездә бик каты каралган һәм бик каты газап әзерләнгән. Шул кешеләргә кем ятимнәрнең малына керә. Менә бүген көндә дә күрәбез бит, кызганычка каршы теге дәүләт тарафыннан да шушындый ятимнәргә төрле программалар каралган. Шулай бит. Алар ай сайын дәүләттән инде акча алалар, шулай бит инде. Квартиралар каралган. Әмма кайбер явыз бәндәләр, менә шушы үлгәннән соң терүлне инкар итүче, Аллаһка ышанмаучылар диек. Алар нишлиләр? Шушы ятимнәрнең я куркытып анда акчаларын үзләренә алып яталар, яки квартираларын куркытып үзләренә яздыралар, яки берничек алдалыйлар. Аллаһ сакласын, бу бик куркыныч хәл. Кем моның белән шөгыльләнә, Аллаһ Тәгаләдән тәүбәгә килеп, кире алган акчаларын кире кайтараларга, әгәр дә квартираларын яздырды икән, кире квартираларын бирергә тиеш. Чөнки Аллаһ сакласын, мондый халәттә ул бу дөньяда да каты газапка дучар булырга мөмкин, һәм кыямәт көнендә дә инде Аллаһ сакласын, Аллаһның каты газабына дучар булырга мөмкин. Чөнки ятимнең малы ул неприкосновенный, русча әйтсәк, аңа тиергә ярамый. Шуңа да динебез кайгырта, киресенчә тию түгел әле, аларга без кулыбыздан килгәнчә матди яктанмы, киңәш насихат беләнме ярдәм итеп торырга тиешбез. Динебез чакыра ятимнәрне кайгыртырга, гаделлек белән, йомшаклык белән. Һәм менә динне инкар итүче, ул дин ятимнәрне куа, ярдәм килеп сорап килде икән, куып җибәрә, әйдә бар ди. Чөнки ышанмый. Ничек инде ул ярдәм итсен, әгәр дә ул шушы кыямәт көнә үлгәннән соң терелеп, шу хисап кылына ышанмый икән, ул инде аннан теләсә нәрсә кертеп була. Һәм әле шул кеше нәрсә ди, шунча аятта вала яхудду аля туамил мискин ди. Яхудду ягъни менә бу мискиннәрне, мохтаҗларны ризык белән ашатуга да өндәми ди. Вала яхудду. Вала юк дигән сүзне яхудду ягъни өндәми, этәрми дигән сүз. Туам ул ризык, мискин инде ул мискин ягъни аның теге ашарга ризыгы булмаган кеше инде, факир кеше. Яки бар, әмма җитеп бетми. Бар аның менә бүген, иртәгә ашарганың теге квартирасы да булып бетерергә мөмкин, әмма бары җитеп бетми. Теге тормышын инде тулысынча камил рәвештә алып бара. Шушы мискин төркеменә керә инде. Һәм менә шушы
үлгәннән соң терелүне инкар итүче кеше этәрмиди шушы мискиннәрне, мохтаҗларны ризык белән тәэмин итәргә, ашатуга, өлеш чыгаруга. Бүгенге көндә дә без инде күрәбез. Кайбер вакыттагы ишетелә дә инде авыр хәлдә яшәгән, тол калган анда 3-4 бала белән, яки инде гаиләсе бар, ире эшли көне-төн инде, әмма инде акчалары җитеп бетмәй, яки баласы авыр туганда, даруга тотылганда, табибларга түләнелә бик күп акчалар, һәм җитеп бетмәй. Һәм инде кешеләргә әйтәсең, әйдә булышыйк әле, ай сайын тәэмин итеп торыйк ризык белән. Менә миңа да беркем булышмый әле, яшим бит әле. Инкар итә, ярдәм итәсе килми. Эшләсен тапсын, анда туганнары бардыр ди. Ягъни тәрү генә, индәү генә түгел, әле чакырсаң да әле инкар итә. Ягъни ул оныта шушы Аллаһка кайтачакны, Аллаһ Тәгалә әйтәсе, мен сиңа мал бирдем, акча бирдем, байлык бирдем, һәм бит аны үзең ишеңне, үзеңне генә кайгыртыр өчен түгел. Ә менә тирә-якта Аллаһ Тәгалә бар итте, шундый авырту кешеләрне дә, факир мискин кешеләрне дә, ятимнәрне дә, төрле халәттәге безне сынап карар өчен, гыйбрәт булсын өчен. Шушы инвалидларны Аллаһ Тәгалә бар итте, уйланырбыз микән, шөкер итербез микән бездә булган сәламәтлек өчен. Факир мискиннәрне бар итте, менә без булган малыбызга шөкер итеп, аларга да ярдәм итербез микән? Ул менә тиктималдан гына тирә-якта шундый төрле катламдагы кеше барлыкка килмәгән. Ә менә безне сынар өчен, безнең иманыбызны, безне Аллаһка мәхәббәтебезне, менә бу үлгәннән соң терелүгә нинди дәрәҗәдә инанабыз шуның өчен. Шуңа да без нәрсә, ятимнәргә ярдәм итәргә, тирә-ягыбызда булган булса мискин, әзрәк кенә фәкыйрь, бу тормышын инде камил рәвештә алып бара алмаган кешеләргә өлеш чыгарырга бурычлыбыз. Әгәр дә без Аллаһка һәм үлгәннән соң терелүгә гамәл дәфтәрләребезне алачакбыз дип ышанабыз икән, без нишләргә тиешбез инде? Менә шушы сыйфатта булмыйча юмарт булырга. Һәм әле тагын Аллаһ Тәгалә 4-нчесе әйтте, зикр итте, фавайлул лил мусаллин ди. Вайл дигән сүз, ул азап, ул хәлак булу дигән сүз инде. Ягъни үкенеч дисәк тә була инде. Менә нинди каты газап ди, намаз укучыларга ди. Ни үкенеч ди, намаз укучыларга ди. Нинди газап ди, намаз укучыларга ди. Ягъни синонимнар инде, аңлар өчен безгә барып ирешсен өчен монда. Фавайлул лил мусаллин ди. Хәлак булсын ди, намаз укучылар ди. Нинди газап ди, намаз укучыларга. Монда безне куркыта шулай бит. Ягъни безне уйландыра, ничек инде намаз укып та хәлак булып була. Ничек инде намаз укып та Аллаһның газабына дучар булып була. Һәм Аллаһ та җавапсыз калдырмый, куркыта һәм җавап бирә. Нәрсә ди? Әлләзина хум ан салатихим сахун ди. Кайсылары ди шушы укыган намазларында нишләде ди? Шушы укый торган намазларына ди җиңел карады ди. Сахун. Ягъни намазларына җиңел караучыларга ди нинди кайгы, хәсрәт, нинди үкенеч ди, нинди газап ди. Ягъни намаз укыды ул, әмма тиешле Аллаһ Тәгалә таләп иткән вакытларында укымады. Үзенчә укыды. Укыйм бит инде ярый ди. Ничә дә укысам да, укыйм бит иң мөһиме ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, мусульманнарга да намаз ди билгеле вакытларда йөкләтелде ди. Ягъни иман китергән кешеләргә ди намаз билгеле булды ди, төгәл үз вакытында ди. Ягъни иртәнге намазның, илә намазның, икенде намаз, ахшам намазы, ясьминең үз вакыты бар. Һәм йөкләтелде шул вакытта укырга ди. Ни өчен? Чөнки дөньяга менә тирә-якка карасак, һәрбер нәрсәнең эшләү вакыты бар. Кибетнең дә бар 8-дән мәсәлән 5-кә хәтлек яки 8-гә хәтлек анда. Аптеканың да шулай бит инде. Шулай төрле эш, заводлар, фермалар,
нәрсәнең алмасын, үзенең эш вакыты бар. Менә без шушы кибеткәме, эшкәме, үз теләгәнчә килә алабызмы? Менә кибет ябылды инде 5-тә. Менә 7-дә берәр тәмле лимонад эчәсе килеп китте ди. Берәр тәмле торт алып чәй эчәсебез килеп китте. Без барабыз 7-дә. Бит ябык була, ачык булмый шулай, чөнки билгеләнгән вакыты бар. Без теләп кенә теләккә ирешә алмыйбыз, чөнки куелган вакытына әгәр дә без сыешмыйбыз икән, хәтта нәрсә эшлә, без ала алмыйбыз. Эшкә дә йөри алабызмы без теләгән вакытта? Юк. Әгәр дә без бүген якынны туйдырыйм әле, давай унда торып 11-гә генә барырмын әле. Яра барырсың, 1 барырсың, 2 барырсың, әмма 3-гә инде син эшкә кертмиләр. Шулай бит. Куалар сине. Яйны бик шундый яхшы специалист булсаң, премияларны лише әйтеп инде әзрәк түзергә мөмкиннәр. Ахыр чиктә бәре түзмәячәкләр, куалар. Чөнки син үзеңчә эшкә йөри алмыйсың, үз теләгәнчә. Эшлим бит инде дип, киләм бит инде дип, син эшкә килә алмыйсың. Иллә дә мәгәр куелган вакытта килсәң генә сине эшләтәләр, хезмәт хакы түлиләр. Моны бөтенебез аңлый, моны аңлатып та тормасам да. Әмма аңлар өчен моны сөйләргә аңлатырга кирәк. Ни өчен? Намаз да шулай. Аллаһ Тәала куйган икән иләне вакытын, мәсәлән, 12-дән алып 3-кә хәтлек 3-тә икенде намазы керә икән инде. Без шушы вакыт эчендә генә укый алабыз. Әйе, анда теге кайбер кеше аңлый, менә илә намазы 12-дә булды икән, аны 12-дә генә укырга тиесне. Юк, син анда төрле эш мәшәкате белән өйгә кайтып бетерә алмыйсың, тәһарәт ала алмыйсың, ничектер сузла икән, син 1-дә дә укый аласың. Әмма иң мөһим шушы икенденең вакыты кергә тиеш түгел. Шулай икенденең акшамга хәтлек вакыты инде. Әйе, хәерлерәк инде, һич шиксез үз вакытында укырга, аны кичектерергә теге ярамый. Әмма менә шушы куелган вакыт эчендә без укырга тиешбез. Без теләгәнчә түгел, әгәр дә без теләгәнчә укыйм икән, бу эшкә инде вакытлы вакытсыз йөргән кебек булабыз. Шуңа да кайгы, үкенеч кемнәргә ди? Кайсылары ди? Намазларына җиңеллек карый ди. Ялкаулык белән генә баса ди. Һәм әле нәрсә ди? Менә 6-нчы аятында әлләзина хум юраун ди. Алар ди шушы намазларын ди җиңел белән карыйлар дидек бит инде, шулай вакытында үтәмиләр. Әле шуңа өстәп, ягъни рия белән укыйлар ди. Кешегә күрсәтеп кенә укыйлар ди шушы намазларын ди. Ягъни үзләре генә булганда укымаска да мөмкиннәр. Кеше белән булганда баса укый, намаз укымый дип әйтмәсеннәр дип. Әмма үзе генә кала икән, укымый, вакытында чыгара, гомумән укымый намазын. 3 төрле сыйфат. Үкенеч диде шулай бит инде. 2 төрле сыйфат. Сәһүн, җиңеллек, гафиллек белән тиешенчә укымыйлар, вакытларында укымыйлар, вакытларынча һәм әле кеше өчен укыйлар, рия өчен. Мәсәлән, мәчеткә йөрисе дә килми аның име, мәчеттә укырга да яратмый ул. Әмма ярар мәчеткә йөрми инде дип әйтмәсеннәр дип мәчеткә килә. Яны кеше өчен генә. Ниса сүрәсендә Аллаһ Тәала әйтә бит, кемнәр ул? Munafiqlarda innal munafiqina di yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum. Yani Allahqa teге aldalamaqçı bulardı indi. Teге мәкерләмәкче буlalарdı, aldalamaqçı буlalарdı. Һәм аларның сыйфатлары нинди ди шушы munafiqларның ди? Кемнәр Аллаһны aldalamaqçı булады. Wa idza qamu ila salati, әгәр дә намазга бассалар ди шушы munafiqлар ди, Қуаму күсәлі, ялқауланып қына басырлар, тіләр тіләмәс кенә дей. Тағын намаз вақты жетті инде деп. Жеккіна оқып алырға инде деп. Шында ауырлық білән, ялқаулық білән дей. Юрауынан нәсә дей. Хәм кішіге көрсәтіп кенә дей. Кіші барында оқый, кіші юғында оқымый. Мәшітке дә кіші дуслары бара екен, бара инде кіші нетмәсін әлі деп. Үзінде мәшітке мәхәббәт, менә ярату, менә шундый теләк юк мәчеткә йөрергә. Әмма бит 7 төр кеше Аллаһның шәүләсе астында, Аллаһның яклау астында кыямәт көнендә дәһшәтле шундый иссе кайнар көндә кеше үз тиресе белән батачак, тунчыгачак. Шулай бит, шуңа хәтлек иссе була. Анда кондиционер да юк. Анда салкын бүлмә дә юк чыгып качырга, салкын душ та юк. Шундый дәһшәтле көндә дә 7 төр кеше булачак, кем Аллаһның шәүләсе астында булар. Салкынчарак булыр, бик иссе булма. Шуның берсе
көңілі, қалбі, йөрәге дегенде мәчет белән бәйле булган кеше, мәчетне ярата, барасы килә, рәхәтлек таба. Шунда җәмәгать белән укудан тән рәхәте ала. Чын күңелдән. Һәм шушы мунафикты, шушы ялкаулык белән генә намазга басады, вакытын чыгарып анда җыеп бөтенесен оптым. Кеше күрсен өчен генә, кешедән уялып кына инде, ярар укыйм инде дип әти-әнидән, әби бабайдан анда яки киресенчә балалардан булырга да мөмкин. Һәм нәрсә ла язкуруналла илля кали. Һәм Аллаһны бик әз генә зикр итә ди. Намазларын теге тиз-тиз генә шукып кына ала, ничек әтәш тавык җим шуклый бит, тиз-тиз генә. Намазларында шулай тиз-тиз генә шуклап кына ала. Бик әз генә, бик кыска гына сүрәләр белән анда укыганда да инде тиз-тиз генә анда нәрсә укыган да аңлап булмый. Җайлап кына, салмак кына, хушуклык белән мәгънәләрен уйлап түгел. Менә тиз-тиз генә укып чыгарга инде. Һәм менә бак бу Ниса сүрәсенең 142-нче аяты булды. Һәм әле менә Бакара сүрәсенең ялгыш айттым. Тәүбә сүрәсенең 54-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Ва ла ятуна-с-салата илля хум кусала." Алар намазга ялкаулык белән генә басалар ди, иренеп кенә ди. Ну ярар инде укыйм инде. Кирәк бит инде дип кенә шундый тәм белән, ләззәт белән, хушуклык белән түгел, ялкаулык белән генә ди. Һәм ва ла юнфикуна илля ва хум карихун. Һәм акчамны бу садака бирә ди. Бик әз 50 сум, 100 сумына итоды теге теләмише генә ярар инде бөтенесе биргәндә, менә була бит кайбер вакыт теге җыю ашалар бит инде. Берәр кардәш анда аварияга очраган машинасын ремонтларга булышырга, яки анда пожар булган аңа, яки берәр кардәшебез авырта башлады, әйтәсең акча җыябыз дип инде. Һәм теге бирергә теләмише генә кадерле канга 50 тәңкәне бирсәм үземдә бер нәрсә калмый бит инде дип. Анда әйтеп тә тормыйбыз, зур суммалар 5000, 10000, 50000, 100 мең анда инде вообще инфаркт булырга мөмкин. Һәм монда әз генә сумма биргәндә теләмише генә инде башка кеше биргәндә генә уялып кына бирмәде дип әйтсен өчен генә инде бирә. Кемнәрдә менә шушы 200 кешеләр чынлап торып үлгәннән соң терелүгә ышанмаучылар, бик загыйф булган кешеләрдә намазларына шундый ялкаулык белән һәм менә шушы кемгәдер ярдәм кулы сузганда да теге теләмише генә, булар нәрсә әйтер икән дип кенә, мине сүкмәсләр микән дип кенә бирә ди. Һәм әле нинди кешеләрдә менә шушы ваямнаунал маун ди. Соңгысы инде менә бу 7-нче аятта нәрсә ди? Һәм менә бу тормыш кирәк яракларында савыт-сабалар булсынмы анда, теге төрле эш кораллары булсынмы, табак, чиләк булсынмы, менә элек бар бит. Хәбигендә юк, әлхәмдүлилләh, шуның байлыкта яшибез. Менә моның белән дә уйланырга кирәк. Элек бит менә искә төшерсәк, без кичкенә егәле менә әбиләр, әниләр берәр мәҗлес булса анда кәстрүл алып чыгып торалар, тәлинкәләр алып чыгып торалар, шулай бит инде скамьялар алып чыгып торалар, өстәлләр алып чыгып торалар инде. Гомумән инде кирәк-ярак чиләк, табак анда, шундый әлхәмдүлилләh, шуның хәтлек байлыкта яшибез. Алай инде күршегә дә не то что әле теге әйбер алып тору, хәтта хәлем белеп кергәндә юк. Элек бит инде атнасайын көн аралаш күршегә йөрүше бар иде. Шулай бит инде кая шкаф, кая өстәле тора беләй. Кайны еллар буе күршеләргә кергән юк, кая нәрсә торганын да белмибез ни. Менә шушындый кешеде, шушы кыямәт көн инкар итүче, шушы мунафикты, 200 кеше намазларын җиренә җиткермичә, әле алар шушындый вак-тияк бирүнүдә ди, ваямнаунал маун ди. Менә шушы көн күреш рәвешендә кирәк яракны да ди, биреп торуны ди, тыя ди, бирми ди, саранлана ди. Шуның хәтлек саранлыкны чигенә җиткән, Аллаһ Тәгалә инде әйткән бит шушы Тәүбә сүрәсенең намазларына ялкаулык белән баса һәм шушы кешегә ярдәм кулында шундый теләмише генә, кешедән генә аялып кына, кешедән генә нитеп кенә мәсхәрә калмыйм дип кенә бирә. Һәм монда ди, хәтта шуның хәтлек саранды, хәтта менә табак бирүдән дә, ручка биреп торудан да, китап биреп торудан да саранлана. Бар бит шундый кешеләр, теге хәтта менә мәктәптә дигәндә класста ди, хәтта ручка биреп торганда саранлана. Шуның хәтлек теге саранлык, шуның хәтлек теге нилек иман дигән таквалыгы заиф.
Нә бирсәм үземә калмый бит. Шундый вак кына әйберне дә. Шуңа күрә күршебез сорап кирде икән анда. Менә кибет ябык ди шулай бит. Ашарга пешерә ди анда. Яки барырга вакыты юк ди, туз сорап кирә ди анда. Яки анда бер приправа дигекме инде. Он сорап торырга мөмкин. Булырга мөмкин шундый. Бездә менә киресенчә әлхәмдүлиллә нинди мөмкинчелек туды бу кешегә ярдәм итәргә дигән теләк турга тиеш. Сорап кирде икән, уф бирсәм үземә калмый инде, кайтармый инде түгел. Чөнки менә бу биреп туру, бирү дигеме, ул бит безгә калачак әҗер булып кыямәт көндә күрәчәкбез шушы гамәлне. Әгәр дә бирмәк тыйып калдык икән инде, кайтармаячак, үземә калмый дип генә. Всё бу битте шуның белән. Ашарга пешердек ди, всё унитазга юдык, калмады бер нәрсә. Бирсәк менә ул кеше, ул калачак. Кыямәт көндә шатланачакбыз әле, ярый әле биреп торганмын дип. Менә бу Мәгун дигән сүрә менә шушындый сыйфатларны бездә булдырмас өчен безне кисәтә торган сүрә. Әгәр дә без чынлап торып үлгәннән соң терелүгә ышанабыз икән, кыямәт көне булачагына инанабыз икән, безгә нишләргә кирәк? Безгә ятимнәрне киресенчә кайгыртырга, хәлен белергә, кулыбыздан килгәнчә ярдәм итәргә, тирә-ягыбызда андыйлар булса. Факир мискиннәр бар икән, ашату гына түгел аларны, калганнарны да шуңа өндәргә тиешбез. Менә шушындый гаилә бар, әйдәгез әле тәэмин итеп торыйк әле ай сайын. Менә мин макарон гречка алам. Син анда ЖКХ-сын түләп тор. Менә мин анда юл расходларын каплыйм, син менә табибларга йөри торган кайбер ниләрен капла. Яни күмәкләшеп, менә шундый факир мискиннәргә ярдәм итәбез икән, бу аяткә, бу сыйфатта үзебезгә инде үзебездә булдырмыйбыз. Һәм шулай намазларыбызга, әгәр дә без шушы кайгы хәсрәттә булучы, Аллаһның газабына дучар булучы намаз укучыларда булмаса, тырышык намазларны үз вакытында укырга. Әйткәнемчә инде анда ярты сәгать, 1 сәгатькә генә кичектереп тору, ул әле намазны вакытында укымау дигән сүз түгел, юк. Әйткәнемчә икенче менә иртәнге намазның вакыты кояш чыкканча укыйбыз икән, без инде бәрбер теге вакытына эләккән булабыз. Шиксез инде аңгатлык кичектерергә ярамый. 15-20 ярты сәгать әле, русча әйтсәк, куда ни шло, бара әле. Әмма инде тырышырга кирәк инде менә вакытында укырга. Вакытын чыгармаска. Әлхәмдүлилләһ, әгәр дә Аллаһтан сорыйбыз, эй Раббым, намазларым вакытында укып барырга. Аллаһ та ача, кешеләрен дә эштә дә җибәрә, күңелләрен дә. Ул бит эштәге шулык начальник булсынмы, синең бергә төркемдәшләр булсынмы, алар бит шулай кешеләр, алар Аллаһ астында йөри, күңелләренә сала икән бу кешегә ярдәм итәчәк. Менә шунысы кызык име? Эштә мәсәлән, намаз укучыга эшен эшләми, вакытын әрәм итә, намазга йөри дип әйтә, әмма сәгать сайын мужиклар тәмәке тартырга чыгалар, берсе дә аларга кыйын карамый. Алар бит әле санаса, безнең бит инде илә вакытта обедка туры килә, шулай бит. Безнең эштә бары тик 2 намаз гына туры килергә мөмкин. Икенде һәм акшам. Икенде инде 4 рәкать фарыз, шулай бит инде тәһарәт белән, 10-15 минут инде, максимум инде, 10 минутка да сыйышып. Акшам шулай, әгәр бик тыгыз булды, 3 рәкать фарыз гына укыйбыз икән, шулай 10 минут, 15 минут. Яни көне буена ярты сәгать безнең вакыт нидергә. Сәгать сайын бит әле тартырга чыгалар теге мужиклар. Алар бит үзләре ким дигәндә 15-20 минут тарталар. Алар сәгать сайын чыга, аларны сәгатьләп җыела көн буена. Аларга беркем бер сүз әйтми. Гади генә әйбер шикелле. Берсе Аллаһ хакын үтим дип, шунда тәһарәт алып, чистарны пакланып, менә шөкер итәм, шушы эшләребез әйбәт кенә барсын дип, бәрәкәтле булсын дип. Шулай бит, бәлки шушының намаз укуы сәбәптер шушы эш кенә әйбәт баруына, шушы завод эшләүгә, шушы сәүдә әйбәт баруга. Тегеләр гөнаһ кылып эшне артка тарта, бәрәкәтне ала. Бәлки шушы намаз укушы сәбәпле синең эшең барадыр. Шул начальник булсын, анда кем булсын. Бәлки Аллаһ та шушындай кеше арада йөргән өчен бәрәкәт бирәдер, саклыйдыр хәүф-хәтерләрдән. Без бит белмибез. Без шуны иң начар кеше итеп күрәбез. Уйланыйк җәмәгать әз генә булса да. Шул мужиклары сигарет тартса, хатын-кызлар ләшит сата инде.
Ардық ая отырып алыға әлдеп ғайбәтін сөйлей, тігісін сөйлей. Тігі намаз оқырға кетейкен, тігіннен нашар кіші yok. Ойланайық әзірек. Ойланайық. Ғайбәтке, тәмәкі тартырға вақыт не жалқы, ол ішіне дәрәм етмей, намаз оқушы өз вақытында ол ендідер әшәкі кіші. Қоямында өзі бізні бетін ақыллыға сана берейбіз. Әлі неше высшее образование алып, қоямында интеллект біздің. Хам нәрсе, шушы намазларыбызны вақытында сақласақ, бұл түркімге хам саран болмасақ. Бигерәк тә вақыт ек. Күрәмне бұл сүрә үйрәтә біздің ишләргә вақыт ек әйберләрне сұрап кірділер екен, аларға қызғанмау, беріп бару. Хам Аллаһы Тәгалә бізге тауфиқ, хидаят берсін, шушы сүрәдә булган файдаларны тормышыбызда кулланырга, намазларны үз вакытында укырга, фақир мискиннәргә ярдәм итәргә, ятимнәргә ярдәм кулы сузырга, һәм юмарт булырга, нәрсәгенә сорап килделәр икән, кеше бездән килә икән, ул бездә бар икән, аны бирергә, кызганмаска инде, һәм менә шушы онытмаска, без бу дөньяда вакытлыча гына яшибез, әле үлгәннән соң терелеп, бу дөньяда эшләгән гамәлләребез өчен Аллаһ биргән ниъмәтләре өчен җавап тотасы бар. Шуңа да Аллаһы Тәгалә инде безгә ныклы иман бирсен, тауфиқ, хидаят бирсен, шушы сүрә белән инде вагазланып, аны гамәлдә кулланырга Аллаһы Тәгалә хидаят, тауфиқ бирсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول